90-2000 yıllarda әлеге бина укучылар йорты буларак хезмәт итте. Онда яшь туристлар станциясе да бар иде. Соңрак бина яшьләрнең күңел ачуына әйләнде. Кичке дискотекаларга яшьләр бик теләп йөрде. Соңгы елларда яшь парларны теркәү тантанасы, бәйрәм мәҗлесләре үткәрү өчен дә күпчелек әлеге бинага өстенлек бирде. Мезгил яшьләр үзәге 70-80 елларда ул Мөслим район халкы өчен клуб ролен үтәде. Аннан соң инде биредә укучылар йорты оешты һәм тагын бер өлешендә аның яшь туристлар станциясе эшләп килде. Биредә балалар өчен түгәрәкләр бар иде. 18 түгәрәккә балалар йөриләр. Ремонт вакытында фасадны яңадан тышлау, ишекләр алыштыру, канализация, җылылык һәм су системаларын яңарту, сок һәм янгын сигнализацияларын кую планлаштырыла. Сәламәтлек мөмкинлекләре чикле гражданнар өчен комплекслы эшләр дә башкарылачак. Безнең әтиләр, бабаларыбыз урамга чыгып, танцыга йөргән булсалар, безнең абыйларыбыз дискотекага йөргән. Инде хәзерге заманда яшьләренә заманча таләпләргә туры килә торган бина. Монда инде барлык тышкы фасадлар алмаштырыла, ишеке бүлмәләрендә. Шулай ук бүлмәләр ремонтланачак, һәм инде заманча эшләнәчәк. Ремонт эшләрен төзүчеләр кыска срокларда төгәлләргә уйлый. Заманча төс алачак бинадагы ремонт эшләрен финанслауны Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы үз өстенә алган. Лидия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.